Барызга да хәерле, мотор, имин, җомга кичәретләп, Саба дуканнары телевидениесында җырым бүләген тапшыруын башлыйбыз. Шушы көннәрдә гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләрне ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек һәм бәхетле, имин тормышлар теләп калабыз. Һәм сезне үзебезнең тапшыруыбызга килгән котлау хатлары белән танышырга чакырабыз. Беренче хатыбызны без Кече Шыңар якларына юллыйбыз. Кече Шыңар авылында тормыш итүче Минхажева Дания Сәлим кызының 20 май көнне олуг юбилее 60 яшь тулган көнен билгеләп үткәннәр. Хөрмәтле тормыш иптәшем, Дания, сине олы юбилеең белән кайнар котлыйм. Сиңа иң беренче чиратта тән сихәтлеге, җан тынычлыгы һәм корычтай нык сәламәтлек телим. Барлык авырлыкларга да түздең. Сабыр булдың. Авыр эшне һәр вакыт җиңел кабул иттең. Уртак тормышыбызга һәр вакыт янымда ышаныч, терәк һәм таяныч булганыңа, ярдәм итеп торуыңа, 4 бөртек бала бүләк иткәнеңә олы рәхмәтемне белгертәсем килә. Алга таба да шундый көчле рухлы, сабыр, изге күңелле булып, иңне иңгә терәп, бергә озак еллар яшәүебезне телим. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, күтәренке булсын күңелең. Саулык, бәхет, куанычта гына гөрләп үтсен синең гомерең. 60 яшь ул әле күп түгел, матур яшә шулай гомергә. Миннән теләк сиңа мәңге яшь бул, картаюны белмә син бердә. Әтиебезнең теләкләренә кушылып, безнең дә, балаларың һәм оныкларының да синең бәйрәмең көненә матур теләкләребез бар. Кадерле әниебез, әбиебез, сине ихлас күңелбездән гомер бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Син хатын-кызларга хас күркәм сыйфатларның барысында үзеңә җыгансың. Сөйкемле матур ханым да, оста хуҗабикә дә үзең. Безгә, балаларың өчен игелекле, шәфкатьле әни, әтиебез өчен ышанычлы тормыш иптәшем. Оныкларың өчен яраткан әби, туган тумачалар, авылдашлар өчен ярдәмчел, киң күңелле, олы йөрәкле кеше син. Әни, балалар өчен син дөньяда иң кадерле, иң изге, иң якын кеше. Син сөекле әниебез, безнең өчен бик тә кирәкле һәм терәк һәм таяныч, безнең горурлык һәм олы куанычыбыз. Безне тәрбияләп үстергәнеңә, укытканыңа, кеше иткәнеңә олы рәхмәтләребезне ирештерәбез. Әниебез, бүген син дөньядагы иң бәхетле кешеләрнең берсе. Яныңда яраткан тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың, өй тулы туган тумачалар, табын тулы сый, нигъмәт. Киләчәктә дә Ходай бәхетеңне күпсенмәсен, тәннәрең сәламәт, гаиләбездә иминлек булсын. Әтиебез белән бүгенгедәй матур парлар булып, балалар, оныклар куанычына төренеп, шатлык куанычларга күмелеп, кадерле кешеләрнең иң кадерлесе булып, бәрәкәтле гомер кичерергә язсын иде дип телибез. Әниебез, 60 яшең булган көннәрдә син сылу бер Ходай баласы. Гомер җиле бәхет теләп иссен, кайгы, хәсрәтләргә салмасын. Безнең өчен син һәр вакытта иң кадерле әни булып каласың. Ихлас теләкләр белән тормыш иптәшең Фәрид, балаларың Фәргать, Фиркать, Алия, Фәридә, Тимур, Данис, оныгың Илинә, Сабина, Амалия дип тәмамланды котлау хаты. Кече Шыңар авылында гомер итүче Минхажева Дания апа, юбилеегыз котлы булсын. Бүгенгедәй бәхетле булып, гел алга карап яшәргә насыйп булсын сезгә. Тигезлегегез булсын һәм сәламәтлегегез нык торсын. Хәтерсез, мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә ут кебек матур чакларың, Табигатьне һәр көнедә җылы аяз тоела, күңел кояшы әгәрдә сүрелмигән балкыса. Уф,
яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, дими, дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга? Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Уф, дими, дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, дими, дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Туганнар сау сәләмәт, шул зур байлык дөньяда. Ник биями утырыйк бик, көчләр барда җаннарда. Уф, дими, дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, дими, дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Уф, дими, дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, дими, дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Гөрләп кирәк яшәргә. Җырым бүләген тапшыруын алга таба дәвам итеп, киләсе котлау хатына күчәбез. Безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган кадерле әниебез Шихапова Флүрә Фәттах кызына 28 майда 65 яшь тула. Дистәләрне сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, башкалар белән бүлешеп яши белә ул. Тормыш юлын Казан шәһәрендә заводта башлап җибәрә. Кайда гына эшләсә дә, эштән курыкмый, эшен җиренә җиткереп, эшли белә торган уңган кеше ул әниебез. Әниебез Яшел Үзән районы авылында туып үсеп, 1979 елда Саба районы Олышыңар авылына килен булып төшә. Тормыш юлын әтиебез Мәҗит Мәлик улы белән бәйли. Шул авылда төпләнеп тә калалар алар. Әтиебез белән 3 балага гомер бүләк итәләр һәм безне тал бишектә тирбәтеп, җан җылысын биреп, кечкенәдән әйбәт итеп тәрбияләп үстерделәр. Балаларына җылыңны тигез итеп үстергәнең өчен кадерле әниебез сиңа мең рәхмәтләр безне әйтәбез. Тормышта очраган сынауларга бер дә бирешмәде, сыгылмады безнең әниебез. Без бәгыр җимешләреңне үстереп, белем биреп, олы тормыш юлына бастырды. Һәр вакытта да безгә үрнәк булып алга таба атлады. Безне дә үзе кебек итагатьле, сабыр, түзем булырга өйрәтте әниебез. Без тормышның, туганнарның кадерен белеп, өйрәнеп үстек әниебездән һәм әтиебездән. Кызганычка каршы арабыздан әтиебез 9 ел элек китеп барды. Бу сынауны да җиңеп чыгарга көч тапты безнең әниебез.
Без әнине ялгызын калдырырга тырышмыйбыз. Әниебезнең йөзенә кызыллык китермичә яшәргә тырышабыз. Улыгайган көнеңдә үзебезнең кадер, хөрмәтне кызганмыйбыз. Менә шундый җылы мөгаләмәдә каршылый ул 65 яшьлек күркәм юбилеен. Без балалары үсеп җитеп, төрле якларга таралырга туры килде. Олы кызы Тамчыгөл, Күкмара районы Яңашура авылында яши. Уртанчы улы Ринат Чаллыда, кече кызы Миләүшә Саба районы үзәгендә үзләренең гаиләләре белән гомер итәләр. Әниебезнең 6 оныгы бар. Оныклары да дәвәниләре диеп өзелеп торалар. Ерак юлны якын итеп, әниебез янына бик яш кайтабыз. Туып үскән нигезнең сукмагын суытмыйбыз. Ул хәзердә төпле киңәшчебез, төп йортыбызның күңел җылысы, иң кадерле илаһи зат ул безнең әниебез. Барсы өчен дә рәхмәт әйтеп, шушы улуг юбилеең белән котлыйбыз сине, кадерлебез. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың. Һәм бүген дә моны аклыйсың. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, шатлык, ак бәхетләр безнең сиңа әйтер теләкләр. Иң изге теләкләр белән кызларың Тамчыгөл, Миләүшә, улың Ринат, кияүләрең Валентин, Геннадий, киленең Венера, оныкларың Индира, Ильвина, Лилиана, Милана, Азамат, Данияр. Бу теләкләргә кодагыйларың Җәүһәрия, Нина да кушла дип тәмамланды котлау хаты. Флюра апа, туган көнегез, күркәм юбилейгыз котлы булсын. Балаларыгыз янәшәсендә бәхетле әни булып, озак еллар гомер итәргә насыйп булсын сезгә. Сәламәт булыгыз. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Йыракларда синнән яшәсәм дә, йөрәгемдә һәр көн син минем. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Бу җырымны сиңа
Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Килер көннәрдә дә сездән якыннарыгызга матур ихлас теләкләр белән котлаулар көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Исән сау булыгыз.